Сакмагыш районы Аблай авылы үрнәк авылы биләмәһенә карай. Күркәм төяк район үҙәгенән көньяк-көнсығышҡа 25 километр һәм Бүздәк тимер юл станцияһынан төньяк-көнсығышҡа табан 92 километр алыҫлыҡта Сәрмәсән йылғаһы ҡушылдығы Бәрҙәсле йылғаһы буйында урынлашҡан. Бөгөн тормош программаһы республикабыҙҙың уңған игенселәр төбәге тигән даны таралған. Башҡортостан әҙәбиәте һаулыҡ һаҡлау тармағы өсөн билдәле шәхестәр тәрбиәләгән Саҡмағыш районы Аблай ауылында. Туған илен сөйгән, туған илен яратҡан патриотлар күберәк булсын. Шушы ҡуй өҫтәрен эшләтәләр, качелилар, допустим, табуретка, скамейкалар. Нәрсә ҡушалар эшләргә тырышалар. Быйыл бит инде Агастапта участвовать иткән идем республиканский программада. Ауылға Ҡазан даруғаһы Дуанай улысы башҡорттары үҙ ерҙәрендә нигеҙ һала. 17-нсе быуат аҙағында керҙәшлек килешеүҙәре буйынса был урынға мишәрҙәр, 18-нсе быуат аҙағында шул уҡ шарттарҙа башҡорттар һәм яһаҡлы татарҙар килеп урынлаша. Аблай ауылы мынан бик күп йыллар элек барлыҡҡа килгән. Мыны раслыйлар Аблайҙағы убалар алар, һәйкәлләр, курганнар, каберлекләр дигән сүзләр. Зыйратлыҡлар да әле бик боронго заманда язылған, аны гарәп хәрефләре белә дә, уҡый да белмәгән кабер ташлары барыйы. Алар инде ул зыйратлыҡлар бетеп, яңы зыйратлыҡларға күсерелде. Шаҡмағыш районында үрнәк ауыл биләмәсе ауыл советы иң зур биләмәләренең берсе. Ул 8 ауылны берләштерә. Иң зур ауыллар булып, үрнәк һәм Аблай ауыллары булса, шулай уҡ бәләкәй ауыллар да бар. Бәрҙәсле, Көсәкәй, Йәшкөш, Нур, Киндеркүл, Киңсаз ауыллары. Шушы 8 ауылдан иң зур ауыл булып безнең Аблай ауылы тора. Урынны шайлый белгәннәр. Әле безнең авылда бер нинди пожарлар, табиғаттан килгән зыяннар булмаган. Димәк, безнең утырган урыныбыз бик урынлы, әйбәт булган. Шунан тағы бер нәрсәгә мин игътибар итәм. Аны безгә әйткәннәре дә бар. Ничек сезнең урамнарыгыз шул хәтле төз, әллә линейка белән сызып эшлиләрме? Менә шушы урамыбыз 6 километрлы, шушы бер чыкканрак йорты, бер кергәнрәк йорты юк. Ничек аны менә димәк, элеккеге ата-бабаларыбыздан кала бүтән кешеләр дә инде игътибарлы, оста булганнар. Аблайҙа 9 урам бар. Икеһенә билдәле шәхестәрҙең исемен биргәндәр. Ауылыбызда 9 урам, шулай уҡ ауылда инде арҙаҡлы шәхесләренең исемдәре йөрөткән урамдар да бар. Ул бөтөн донъяға билгеле булған күҙ ауырыулар врачы, профессор, офтальмолог Ғабдулла Ҡудаяров исемен йөрөтсә, икенсе урам фронтовик яҙыусы Әкрәм Вәли исемен йөрөтә. Ауылыбызда мәктәп, мәҙәниәт йорто, почта, Сбербанк бүлеге, балалар баҡшасы, кибетләр һәм башҡа шундай тормошта кирәк яраҡлы учреждениялар бар. Аблай ауылы йәшәү өлгөһө менән йәнтөйәген йәмләгән парҙары менән матур. Әлифә менән Риф Мостафиндар 3 тиҫтә йыл бергә ғүмер йылын үткән. 2 ҡыҙ һәм 1 ул тәрбиәләгән. Бөгөн улар барыһы ла тормошта үҙ юлын тапҡан. Ауыл инде безнең өсөн бик уңайлы йәшәү өсөн. Беренчедән инде үзеңнең йортың, баҡша утыртыр өсөн, мал үрсетер өсөн җирләре бик күп. Шуның өсөн һәм мәктәптә уҡытыусы булып эшләй башладым бит инде. Һәм монда эшләр өсөн уңайлыҡлары бар. Балалар саны җитәрлек һәм эшләү өсөн инде шартлар бар. Авылда йәшәгәс техника белән водитель булып эшләгәс, бөтен әйбер техника белән связан инде. Бөтен әйбердә техникам бар эшләргә. 30 ел буе шу Аблай мәктәбенә килеп, үземнең инде математика һәм информатика фәннәреннән балаларга белем бирдем. Күбрәк инде дәресләрдә балаларны тормошта кирәкле булган белемләр бирергә тырыштым. Һәм алар инде үзләре дөньяга чыккач инде үзе шушы алган белемнәрен алар инде алдагы тормышларында кулланыр өчен
күбрәк игътибарны шунда бирдем. Үзебезнең балаларга килгәндә инде аларны укытучы кеше булгач инде кеше алдында йөзне кызартмасыннар дип, аларга инде тәрбияне өйдә бергә иптәшем белән бергә бирдек. Һәм алар да инде безнең йөзлеккә кызылык китермәделәр. Минем әни дә шушы мәктәптә укытучы булып эшли. Һәм аңа инде аның безнең уңышларны күреп шатлансын өчен, башка кешеләр күрсен өчен дип, алар да инде тырышып укыдылар. Һәм мәктәпне инде икесе алтын медальгә тәмамладылар. Берсе инде 4 һәм 5 билгеләрне бетеп, югары уку йортларында укып, үзләренә ошаган профессия алдылар һәм инде әлеге вакытта эшлиләр. Мустафиндар гаиләһендә белем алтындан зур хазина һанала. Юлдарында каршылык туһа ла, һәр осракка якты мәгънә халып, фәһем туплап, яңа хулыш белән талпынып, алга барга күнеккән улар. Зур кызыбыз Регина Уфа налоговый инспекциясында ведущий специалист. Икенче кызыбыз Ирина Уфа авиация университетын тәмамлады, инженер-связист. Ул да инде университетта эшли. Мин водитель булып эшләгәч, хатыным карады, балаларны тәрбияләде ул күбрәк. Кичә улыбыз инде мәктәптә укыганда инде военкоматка бардылар приписной аларга. Һәм шунда инде военком аларга инде экскурсия үткәргән ахырсы инде. Ул шуннан кайткач та инде мин военный булам, мин авиационныйга укырга керәм диде. Һәм үзенең шушы теләген тормышка ашыру өчен һәр вакытта да спорт белән шөгыльләнде. Иртән йөгереп кайтадыр, 3 километр ничә минутта уже нормативларын белә иде. Һәм мәктәпне укып беткәч тә иң беренче булып шу авиационныйга документларын бирде һәм ул конкурс буенча үтте. Әлеге вакытта инде контракт буенча Смоленский өлкәсендә Шаталова поселогында эшли һәм ул инженер тоже связист булып эшли. Әлифә менән Риф Мустафиндар нинди генә дәвер вакыйга булмаһын, яшәүгә куаныс белән карап өйрәнгән. Язмышка, тормышка үҙең хуҗа булгас, бәхеттең тимерсеһе лә үҙең дигән фикердә улар. Бүгенге көндә авылыбыз өчен янып көйеп йөргән егет һәм кызларыбыз бик күп. Атай-сал программасы нигезендә бик күп эшләр башкарабыз. Паркны төзүдә Габдуллин Айдар Наил улы бик зур өлеш кертте, үзенең инициативаларын кертте. Күптән түгел генә Илнур Сакаев җитәкчелегендәге бер төркем авылыбызның активлары авылга кергәндә авылның исемен мәңгеләштереп, мәгънәле дизайн белән Аблай дигән язманы урынлаштырдылар. Бездә инде элек-электән үк зур сулар булмагачтан колхоз, игенчелек һәм малчылык белән шөгыльләнгәннәр. Игеннән әзрәк урожай алганда да мактансак шуның белән соңга табан инде бик күп урожайлар алдык. Менә бер генә әйтмичә китәрмим. Вәли Кадыров дигән кеше 22 ел шушында колхоз председателе булып эшләде. Аның дәврендә инде бу Правда колхозы Башкортстанда иң алдынгы колхозлар исәбенә керде. Соңгы елларда авылыбыз ныклап төзекләндерде, матурланды дип әйтәсе килә. Әлбиттә бу бер генә кешенең тырышлыгы түгел, күмәкләгән яу кайтарган дигән борынгылар. Бүтән булган эшләрне бергә, бердәмлектә киңәшләшеп, килешеп эшлибез. Шуңа күрә инде бергә булганда бүтән алда торган авыр эшләрне җиңел генә, җай гына җиңеп чыгабыз дип әйтәсе килә. Булдыклылар тормыш тоткаһы. Рәмил Хабиров шактый гомерен киң кырдарда иген, сөгелдер үстергән, мал үрсеткән. Одак елдар үзе оештырган халкын шишмә фермер хуҗалыгын итәкләгән. Бүген хаклы ялда булһа ла, кул кашырып ултырмай. Авыл уртаһындагы ташландык бинаны һатып алып, кайтанан төзекләндерү эшен башкара. Киләсәктә бында сауда, күңел асу үдәге буласак. Кооператив создавайттык, Аблай бабай деген кооператив, әлі ол счетлар ашылған регистрация өткен, міне жайкені шай башлайбыз енді бүтін құтқа. Шунан соң бұл здание зор болғашта енді біз ойладық та бір бөлмесін, міне шу бөлмесін кебет базар дейбіз, кебет базары ұйыштырдық. Аны іште бітірдік, міне қазір тұтырасы ғана қалды бара. Ауылда кім нәрсе жетіштіре, шул әйберін кетіріп қояды, өзінің исемін жазады, мәселен, шәк-шәк пішірі бір зорыны астына yazып қоя, мынау шәк-шәгім 500 деп, орташасын 300 деп, кесін 100 деп yazып қояды, ұста кіші.
Шуннан ул аны менә шушы кибеткә китерә бит инде базарга. Безнең сатучы диспетчер аны сатылгачтан да аңарга сразу звонит итеп әйтәбез, әйберегез сатылды, акчагызны килеп алыгыз дип. Парикмахерскийны эшләп бетереп барам. Аннан соң бильярдный зал, шундай ашай торган зал белән инде, ну банкетный зал дибез инде. Нигә бер бүлмә нигә цех була, анда пельменнәр, шундай әйберләрне эшләргә бер-ике кешегә эш була инде. Анда вакуумный упаковка дибез, шула барып куеп әйберләрне упаковать итәбез. Халык нәрсә үстерә килә дә без аның әйберен упаковать итеп матурлайбыз, җыштырабыз да менә шушы магазинга куябыз. Был останың кулдары Сакмагыш районы урамдарын бидәй. Рәсим Батталов күпме йорттар һалганын, хандыктар, баулсәктәр, кыйлар эшләгәнен үзе лә хәтерләмәй. Яраткан шөгыль, күңел талабы ди ул. Менә шушы Ресмус дигән станок, бик әйбәт тоқтаны шлифовать итәсе түгел. Башта бер ягын чыгарасың, узак бер ягын чыгарасың. Бик уңайлы эшләргә шу станокта. Илим дигән агач бар. Обычный сосна, юкә дә була, шулар белән эшләйм. Сундуклар эшләргә булса инде юкәне дә кушам, шушы илим дигән агачны да кушам, икесен бергә. Төрлечә табуреткаларга менә сосна белән шушы илимне кушам. Сосна белән генә дә эшлим. Кортетей минем әнкәй яклап стол булган, йортлар салып йөргән. Бу шуннардан да калгандыр инде. Агачны электән ничектер яратайым, итәем. Шуннан осталыкта йөрдем. Шул осталыкта йөреп, анда да әзрәк өйрәндем инде. Китте, шушы әкрен генә хәзер үземдәге булган заказларны эшләйм. Беседкалар да булды инде, мөнчалар да салдык. Күп йөрдек. Әле инде шушы агачыннан хәзер менә шушы качелиларымны, ниләр, нәрсә заказ итәләр, эшләргә тырышам. Сундукка да заказ бирәләр, шушы кую өсләрен эшләтәләр. Качелилар, допустим, табуретка, скамейкалар. Нәрсә кушалар эшләргә тырышам инде. Аблай авылында малсылык, баксасылык һәм умартасылык менән һәр сак әүдем шөгыльләнгәннәр. Борынгы кәсептәргә бүген дә тугры калып, уны йәнләндереп, авылдаштарына эш урындары булдырып, табыш алып, дөнья көткән яшьләрнең булуы һинесле күренеш. Мен үзем инде бәләкәйдән үк ат белән кызыксынып үстем. Мәктәптән кайтаем да ат диеп шабайдым инде колхозга. Колхоздан төн җитәйгә кайтканча, шуннан дистанциядә эшли башладым, битфельдшер булып бит инде. Аблай участогында. Шуннан Затной Күсәки дигән авылда ветврач булып эшлим бит инде. Бүгенге көндә дә. Эшне инде башта күлкәйләр алдым бит инде 2 эшне. Шуннан соң бит инде теге елны менә базы колхозыннан арендага 50 елга монау җирне алдым, 50 гектар. Шуннан соң инде шын итеп уже уйлый башладым инде килеп чыга дип. Бүген инде монда Башкирскийлар үземнеке 9 баш инде, Умарталавис 15 штук бит инде. Пока бүтән сенәдә бит инде хавадан төшмый бит инде, шуның өчен әздән башлыйсы дип уйлыйм инде. Кулдан килгәнчә, елдан ел күбәйтәсе. Алга табан инде казылык эшликтә инде көзне. Булай дальнейшем инде казылыкка итмәскә иде, камыз эшлисе иде. Башка токымлар Тибеневка бит инде без, мәсәлән, пешәнни салам почти готовить итәсе түгел, кыш буе аланда инде. Быел бит инде агростапта участвовать иткән идем. Республиканский программада 70 ел алу буенча. Шуннан 200-га җиткезәсе иде инде планда булай. Юкты бар итеп, зарланмай, хыктанмай гына бынамын итеп дөнья көтә булайдар. Ундайдар һәр көндең һәм сәгать минутының кадерен белеп, эшнән табыш кына түгел, күңел юаны салып яшәй. Кайһы берәүдәр мул аксартынан гаиләһен, туган ерен ташлап ситтә йөргәндә, икенчеләр алып китмәй дә табу әмәлен күрә. Без бик күп программаларга таянып эш итәбез. Реаль эшләр, урындагы җирле инициативаларны хуплау, юл төзекләндерү, шәһәр мөхите һәм башка бик күп программаларны әйтеп үтәргә була. Юл программасы шикләрендә Каратал, Әкрәм Вәли урамнарына юллар яңартылды. Шүпшәр реформасы кертелүгә биләмә буенча 27 урынга 2 яки 3 контейнер сыйдырышлы законга яраклаштырылып мәйданчыклар төзелде. Шәһәр мөхите программасы нигезендә 1967 елда
булдырылган җиңү паркы заманча төзекләндерелде. Бүгенге көндә бу парк халыкның төп ял итү урынына әверелде дисәк тә хата булмас. Аблай да картая, өлкәндәр ханылар да. Һәр сабыйдың тууына һөйнәбез. Яшь гаиләләрнең татулыгын ныгыту, уларны туган төяккә йөректерү максатында саралар үткәрәбез ди авыл инәйдәре. Шушы әхирәтләр клубын без китап сөюче иң олы буын апалар белән уйлашып, киңәшләшеп 2012 елны әхирәтләр клубы барлыкка китердек. Безнең клубка бик күп авылдашларыбыз кушылды. Алар арасында яшьләр, олы буын, урта буын, һәммәсе дә бар. Аблай мәдәният йорты ул безнең сәләтебезне, үзебезнең эшебезне күрсәтә торган көзге. Монда инде безнең 8 кружок эшләп килә. Күбесе аларның балаларга багышланган, һәм берсе инде аның хатын-кызлар вокал ансамбле, халык исемен йөрткән хатын-кызлар вокал ансамбле. Без инде төрле чараларны, бөтен чараларны да үткәреп киләбез. Безнең шушы апалар белән үткәрелгән юлларыбыз безнең яшь буынга барып җитсен. Алар безнең шушы авылыбызның киләчәге, алар шушы юлларны онытмасыннар дибез инде. Безнең инде балаларга рәсем түгәрәге, кул эшләре түгәрәге, һәм инде ул балаларның бөтен эшләре дә безнең район конкурсларында, республика конкурсларында, Рәсәй конкурсында да катнашырга туры килде. Һәм инде без призлы урыннар алабыз. Авылыбызда инде күп кенә кул эшенә оста кешеләр бар. Аларның эшләре белән дә без конкурсларда катнашабыз. Үзебезнең районда үткән гармон конкурсында катнаштык. Без инде мәктәп белән, садик белән, китапхана белән берлектә эшлибез. Эшләгән дәверемдә бер нинди дә кичәләрдән, бер нинди дә концертлардан калмадым. Конкурсларга чакмашка барадыр, бер дә калмадым концертлардан. Мин шушы Аблай мәдәният хезмәткәредер үземне дип уйлыйм. Чөнки мин бер концерттан, бер яңа еллардан үзем оештырып, җырларны, сүзләрне барсында оештырып, кызларны үзем чакырып, китереп бергә утыра идек. Балалар бакчасыннан башлап, һәм өлкән олы апалар, абыйларда бездән китаплар укыйлар. Һәм дә безнең фонд китабын тутыра ярдәм итә Азат абый Гумеров Азат Минулович. Ул безгә почташа күп китаплар җибәрә. Төрле язучыларның китапларын яратабыз, бик яратып йөрибез клубларга. Безнең Аблай авылында бик уңган халыклар яши. Мәдәният не дә яраталар, концертлар килә, бер дә калмыйча. Тулы була безнең клубларыбыз, шу хәтле халкыбыз уңган. Безнең халкыбыз суган үстерә, бөтен нәрсәне үстереп сата торган халык. Үз-үзен аклаучы, үз-үзен яклаучы бездә халык. Еще раз. 3. Вот, до конца. 3. 4. Авыл балалары белем һәм һиллек дөньяһында кайнап яшәһен өчен бүтән нимә хәстәрләнгән. Якты сыйныфтар, үзенчәлекле музей, үз эшен яраткан, алдынгы алымдар кулланган укытучылар коллективы. Аблай мәктәбе тарихы яктыртылган. Менә күрәсез, менә бу киштәләрдә дә инде мәктәп тарихына багышланган. Вәли безнең авылның урамында Әкрәм Вәли исемен йөртә, шулай бит? Аблай урта мәктәбендә бүгенге көндә 80 укучы белем ала. 11 укытучы белем һәм тәрбия бирә. Бер авылдан бердәсе авылыннан 4 укучы килеп белем ала, калганнары үзебезнең Аблай авылыннан. Мәктәптә балаларга белем һәм тәрбия алу өчен барлык уңайлыклар да булдырылган. Мәктәптән чыккан укучыларыбыз бик күп спонсор ярдәме күрсәтә. Мәсәлән, Корылтай депутаты Гендуллин Фәрит Хөрмәтулла улы мәктәп спорт залы өчен тренажерлар алып бирде. Казанышларыбыз бик күп. Мәсәлән, быелгы күптән түгел генә республикада үткән яшь экскурсоводлар
конкурсындагы укучыбыз беренче урынны алып кайтты. Предмет олимпиадаларында шулай ук призлы урыннарны яулыйлар. Кубок Гагарина олимпиадасында укучыбыз информатика фәненнән беренче урынны алды. Иман нуры мәсетендәге саралар авыл халкын туплай, берләштерә. Аят дугалар, бергәләп намаз уку менән узгарылган көндең бәрәкәте сикһез ди аблайдар. Йыйында уллар да, яшьтәр дә катнаша. Изге эш тамырлы була. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبنا رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأجمعين. Мәчет авыл халкы өчен бик изге урын. Анда бик шатланып киләбез. Дугалар укыйлар, укыйбыз үзебез дә кулдан килгәнчә, хәерләр салабыз. Безнең аблай халкы бик бердәм халык. Электән менә шушы безнең авылда, тарихи авылда 5 мәчет эшләп килгән. Бүгенге көндә инде безнең шушы авылга бер мәчет Иман нуры мәчете бит инде. Һәр даим шулай җомгаларны үткәреп киләбез. Менә мөселманның иң зур бәйрәмнәре бит инде бар. Ураза гаете, Корбан гаетләре, шушы бәйрәмнәрне дә үткәреп киләбез. Аллаһның ризалыгын өмет итеп халыкка инде аңлатырга тырышабыз шушы дин юлыннан барырга, туры юлдан барырга, адашмыйча барырга. Авылды төзекләндерүдә аблайдар әүдем катнаша. Яшьлектәрендә яшендә яшьнәп яшәгән хезмәт ветераннарының авылдарына тугрылык хаклап, нигез кыртмаган яшьтәрнең һәр мизгелдең ямен, күркәмлеген тоеп, бүгенгеһенең кадерен белеп тормыш көтүе үзе бер хоклангыс күренеш. Тормыш ачылымын кешеләрнең бердәмлегендә димен, картларны хөрмәт итү, яшьләргә игътибар итү. Авыл өчен шушындай янып көйеп йөргән ир-егетләребез, кызларыбыз булганда, безнең аблаебызның даны тагы да еракларга, матур яктан яңгырар дип өмет итәсе килә. Патриотлар күбрәк булсын, туган илен сөйгән, туган илен яраткан кызлар, егетләр, авылын яраткан егетләр, шушы авылда үткән барлык акцияларда да теләп катнашалар. Безнең авылда, гомумән районда дип өстәп әйтергә кирәк инде, 90-95 һәм аннан да олырак яшьтәге абый, апаларны, гомумән тыл ветераннарын юбилейлары белән район хакимияте башлыгы белән берлектә даими котлыйбыз, аларга инде истәлекле бүләкләр тапшырабыз. Тырышып укырга, шуннан һөнәргә нинди дә булса синең һөнәрең булырга тиеш. Син анда укытучымы, эшчеме, трактористмы, һөнәрең булса бер вакытта да югалмыйсың. Шуннан арсың кешелекле булырга, бердәм булырга, менә шушы гадәтләр булырга тиеш.